Кеше үз гомерен 1 елга кайгыртса, иген иксен, 10 елга кайгыртса, агач утырсын, 100 елга кайгыртса, кеше тәрбияләсен. Бала туу һәр гаиләдә зур бәйрәм. Сабый дөньяга аваз салу белән әллә никадәр сораулар, яңа борчу мәшәкатьләр алга килеп баса. Җәмгыятебездә, тормыш көнкүрешебездә булган яшәешебез бала тәрбияләүдә әкренләп борынгыдан килгән горыф-гадәтләребезне, йолаларыбызны читләтеп, башка халыклар мәдәниятенә, яшәү үзенчәлекләренә якынайды. Бу юнәлештә үз халкыбызның йолаларын, тәҗрибәләрен нигез итеп алып, милләтебезнең 100 аклыгы булган буын тәрбияләү төп максатыбыз булып тора. Халкыбыз күп еллар дәвамында буыннар чылбырын саклауда, милләт ара һәм дин ара мөнәсәбәтләренең уникаль тәҗрибәләрен туплаган. Без аны киләсе буыннарга тапшырырга бурычлы. Без бу язмабызда төрле карашлар һәм фикерләр белән очрашырбыз. Алар безнең булмышыбызны күз алларга, максатыбызга ирешергә ярдәм итәр. Максатыбызга ничек ирешергә соң? Тәрбияне нәрсәдән башларга?